Халык күңеленең мәгърур моңы әверелеп кеше сынына Казан урамнары буйлап йөргән, уйчан гына йөргән, тын гына. Горький урамындагы бу бакча Салих Сәйдәшевнең әле яңа җырлар килеп йөргәнен хәтерли булыр. 100 ел элек 20 яшьлек Сәйдәш. Аның иҗат тормышы 20-30 еллар. Илдә бик күп үзгәрешләр. Шуңа күрә күп мөмкинчелекләр барлыкка килә. Салих Сәйдәшев тә менә шуны аңлый, аңарга табигатьтән шул хәтле бик күп бирелгән. Гасыр башында туган Казан егетен шул табигатьтән бирелгән сәләте дөньяга таныта да. Ул безнең татар профессиональ музыкасына нигез салучы һәм әлбәттә безнең татар пентатоникасын Европа гармониясына керткән һәм европалаштырган шәхесебез. Аның иҗатын белгечләр милли мирасыбыз дип атый. Әдәбиятта Тукай булса, музыкада Сәйдәш. 18 яшендә оркестр оештырган, Академия театрының дирижеры һәм музыка җитәкчесе. Музыканың сыры шунда. Аның сүзле мәгънәсе юк, аның хисле мәгънәсе бар. Бөек җиңү көнен Кызыл армия маршыннан башка күз алдына китереп буламы икән? Ул җиңү җырына тиң. Бер генә сүзе булмаса да ул горурлык, батырлык хисләре белән сугарылган. Аннары бер вальс уйнады, бихисап төсләр сәйләне, сибелде дә бүлмә буйлап. Иркен булынга әйләнде. Салих Сәйдәшевнең тагын бер киен тыңлагач, шундый язгы булын күз алдына килә Ринат Харисның. Дистә еллар узгач, шагыйрь шул кигә иң популяр җырларның берсе, Кыяшлы вальсны язармын дип уйладымы икән? Алар ниндидер интеллигентлык белән аерылып тора. Аның көйләрендә, аның арияларында, җырларында, әсәрләрендә культура бар. Салих Сәйдәшевнең музыкасына кагылу бик җаваплы, бик тә җаваплы. Композитор нибары 54 ел яшәп калган һәм татар музыкасы һәм театры үсешенә керткән өлеше әле бүген дә аның нигезен тәшкил итә. Галия Бану, Сүнгән йолдызлар, Ил, Наемчик башмагымнарны әйтүдә җитә. Кәрим Тинчурин белән икәүләп алар татар театрын таныткан Зәңгәр шәлне куя. Әлеге әсәр яңа музыкаль драма жанрындагы тәүге спектакль булып санала. 20 ел бергә мәшһүр Зәңгәр шәлдә Булат белән Мәйсәрәне уйнадык. Салих Сәйдәшевнең көйләрен башкарганда, аның шул халыкчанлыгы белән ул үзенә җәлеп итә, һәм аны башкарырга да җиңел. Җиңел нәрсә белән? Чөнки син аны туясың. Табигате, елга буйлары, су буйлары, беренче мәхәббәт, чиләк күтәреп су ташулар, без аларны барысында үткән, алар безгә якын. Әлбәттә шул чакларны искә төшереп тә, бәлкем шул күңелдә шулар, шундый хисләрдә булып. Салих Сәйдәшев пәрдә артында гына калмый, сәхнәгә дә менә Тинчурин театрында аның истәлегенә Гөләндәм туташ хатирәсен сәхнәләштергәннәр иде. Ул бик теге әйтәләр бит. Не от мира всего. Һәрбер әйбердә көй күрәдри, көй, һәрбер җил исәме, яисә агачлар, яфракларын җилдә җилфер китергәндә, ул менә шул тавыштан көй чыгарамы соң, ишетәме соң, аны ноталарга күчерә беләдер. Вот это татарское слово. Шул ук күзләр, шундый ук елмаю. Нәсел дәвамчылары арасында бабасына иң охшашы аныга Валерий Сәйдәшев бу. А как ее любили его? Аны халык бик яраткан, әни сөйли иде. Бабайга концерт өчен ак костюм әзерләгән булганнар. Оркестр Горький паркында әзер торган. Юлында очраган һәр кеше бабайны кочаклый икән. Шуңа аппак костюмы барып җиткәнче суп-соры булган. Ответственно. Салих Сәйдәшев аныгы булу җаваплылык исти. Кечкенәдән аның көйләрен тыңлап үстек. Ниндидер якын үз көеңне ишеткән сыман. Кеше китә, җыры кала. Халык мәхәббәте аның белән хушлашканда да күренә. Казан. 1954 елның декабря. Урамда 40 градус салкын. Шуңа да карамастан театр бинасы янына халык агыла да агыла. Анда Сәйдәш белән хушлашалар.
Зәңгәр күзле, яқты йөзле Сәйдәш әүрелеп халык мыңына, күңелләрдән күңелләргә үрли, ойчан гына үрли, тын гына. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.